Туймазы районының Туктагыл авылы Каңлы ырыу башкортларының борынгы төяге. Ырымбур губернаһынан, әй буйдарынан еррет калган башкортлар, типтәрдәр күсеп килә һәм башкорт авылларына һыена. Озак еллар мәктәптә татарча укытыла. Ләкин халык һаман да башкорт теленең көнбаеш диалектында һөйләшә. Әле мәктәптә әдәби башкорт теле өйрәнелә. Алмахады балалар, ая юнәлдегез булай. Балтырганга. Әйдәгез үзебез белән ияттеп алып барабыз. Без дә Балтырганга китеп барабыз. Әйдә утырышыгыз. Карага аяк басһак, калкынырбыз. Яшелгә авыз тиһә, астан үлмәбез, дип өметләнеп, язгы каршылаган ата-бабаларыбыз. Язгы яшел үләннәрне ашау мотлак исәпләнгән. Балтырган ашайсы килә бит. Быел балтырган иде дә бар да инде. Идегесе ул, Яландагы балтырган бит ул, тәмле була бит ул. Шуңа күрә әллә ни дим, урап кайтайм микән? Алла берсә. Бик барасын килгәч инде. Әйдә, дәртләнгәч барып кай. Әгәр дә язгы кузгалак, юа, кымызлык, кисерткән, әсетке, какы һәм балтыргандан авыз итһәң, яңа елда бөтә сирләрдән азат булырһың, дип һынаган халык. Камил бабай, яңа ашашанда нимә дип әйтәбез әле? Оныттыңмы ни? Менә былай дип әйтелә ул. Дәңгелә каш, сирләр качсын дигән сүз була. Идел кишләр бирсен безгә дигән аңлата. Иске корсакка яңа ашлар ашайбыз, яңа дип шайтырып, яңа аштан авыз итәбез инде. Менә карагыз әле. Яңа яшь бәбәге үскән. Менә шушы бәбәк кенә ашка бара. Менә булары уже каткан, булары уже каты, ашка кат бармай. Менә шуңа күрә. Менә монда бәбәге бар. Кара әле. Менә. Яңа яшь тәмле, витамины күп. Менә шушыларны җыегыз. Ана тегендәрәк тә барыгыз, ана тегендә күп күренә. Карагыз. Урмандардың түрендә иң татлы, иң шифалы үләннәр көтә төсле. Уларда бөтә сир хәсрәтләрдән дава табылыр һамак. Менә кара әле. Сез балтырган көпшәсе ашай беләсезме? Менә шушының көпшәленә, менә шушы көпшәсен сыдырабыз да кабыгын. Менә шу кадәр тәмле була ул. Әле ашап карагыз. Җимшак, нежа. Авыз итеп карыйм әле. Дәңгелә каш, иделе киш, иске кырсак, яңа аш, Менә сезгә балалар тагы бер көпшә күрсәтәм. Менә карагыз. Менә беләсезме нәрсә икән? Юк. Менә бу француз көпшә дип атала. Шушылай булып, бик үсәләрдә матур иттереп, курай көмәк чәчкә аталар. Менә шушы кипкәчтән шушы үләннән курай ясайлар. Шушыңардан башкорт халкы гомергә шушы курай ясап уйнаган бит инде. Безнең урманнарда алай булгас курай үсәмени? Безнең урманнар шул кадәр бай, шул кадәр матур, шул кадәр иштәлекле. Менә хәзер шушы вакытта төче какы үсәчәк. Бөтен яшьләр, бала-чагалар төче какыга баралар. Ул тәмле, ул сусыл, ул сөтле ул. Аннан соңрак шома көпшә үсә. Ул шома көпшә ашаганыгыз бармы, юкмы? Сазлы урыннарда матур итеп, жуган булып үсә ул. Аннан соң инде сарана шукып ашадык без. Җир бәрәңгесе дип атала бит инде ул. Шундан җиләкләр пешә бит инде, менә күрәсезме? Бер сартыннан берсе, шушы табигать кешене ашатып туйдырып торган. 3 июньдән башлап көн озынлыгы 17 сәгатькә җитә. Бөтә яшеллек кояшка үрелә, кояш нурын, көсен туплай. Үләннең көсле сагы тидәр халыкта. Сәгать хугы үләне иң шифалы үлән тидәр. Бу мәлдә халык борындан белгән һәм 3 июньдән 15-нә хәтле япрак үлән йыйган. Кая улым синеке күпме йыйдың? Менә Камил абый күпме йыйды? Ярар, әйбәт. Синеке. Синеке ишә дә күбрәк булган. Молодец. Булдыргансыз инде. 1-2 тапкыр пешерерлек аш җыйгансыз. Башкортстандың йыр-моң бәйгеләрендә туймазы яктарын күтәреп сыгыш яһап йөргән Туктагыл йырауслары туган таударда Әүлия кабәре дип йөртелгән изге урында күрешә. Ой сабый нишләп утыра микән? Әйдәр, хәлем барып килә әле. Әйдәр. Ой сабый, саумыйсаммы? Менә мин дә Әүлия каберләрен күрәем дип әйтеп, ул яшьтә да мендем әле тауга. Үргә табатын. Нә үргә бүләре бик авыр икән хәзер.
Buna ne baltırgan da dedim. Әйе. Biz de yedik baltırgan Aşılay koyuşarız. mı? Mene. Bana Ay biz de baltırgan aşı bit Baltırgan ol. iken bu yıl. Baltırgan aşı bit ol, şu taklı faydalı. Әулие кабырын күреп китәйек дип. Şolay mı? Ay rahmet yavgırı. Her canlı bir kulüp gitere gerek. O Ay. bit brongo bizim atay babaylardan kalgan. Бер тау башына менгәч, әллә бер җырлап алабызмы? Ай? Zırlap ne işlem indi? Bir zırlamayınca kaçı bulamını. Allah versen. Kerimeli urmanlarga, urmanlar arasına, soğuşlarım adaştırayım. Urmanlar arasında, urmanlar arasında. Балтырган, кисерткән, кузгалак, баксала гына үсһә лә, тау яландар үҙенә әйҙәп саҡырып тора. Бигерәк тә нескә хисле, туган яғы нуры менән бөтә күңелен байытып, шул ҡомарын ауылдаштары менән йомарт бүлешеп йәшәгән Фәүис ағай Шәйхетдиновҡа Туҡтағыл ауылын уратып алған тау урмандар сихри көс өҫтәй. Ҡылҡәләмен тирбәтеп, ҡағыҙға төшөрөр илһам бирә. Туймазы яғының тәбиғәте һәр миҙгеле менән балҡып, уның картиналарында сағыла. Kerimeli urmanlarga, urmanlar arasına, belki reva tabalarman, yüreğim yarasına, yüreğim yarasına, yarasına. Әллә әбине дә Ne җырлап abi, табызмы? ni işleviniz birini cırlatmayacak. Niye ben ondan kaçıp bulamını? Жырлайбыз, Эй. Алла берсә. Eygeli, Әйдә, бер eygeli. нәрсә тырыштырайык. Ey. Var urmanna şıqqan şıqqa, qışlar ışa, qarışığa şu, var urmanna şa. Tavuşları matör. Sandıqoş mu ne? Sandıqoş. Әллә ниләр искә төшеп китте. Hey. Ҡарап туймаҫлыҡ яҙғы көндө ошо хозурлыҡҡа, иркенлеккә бағышлап йырлау үҙе бер байрам. Baltırganlar oşap. Allah'ı verse şuşunday. Nindi көңелле бит. Ашлар ашап. Ай, шушының балтырганның ошларын оша. Тағы да Витаминлар бер- жиып. Тағы да бер яшәреп. Келесі yılға tağında şu Yaşarıp şahitlerip gider bir de bilsek iyi Allah verse. Ya Rabbi Şolay. Xudayım, barımızda isen sağ bulup, isen Жырлап sağ. яшәргә язсын. Zırlap yaşarga yazsan. Рәссам һәм яраусы Фәүис ағайҙы йортонда көтөп торған хатыны Ғәлиә апа өсөн тәбиғәт йәнле йорт хужаһының һәр картинаһы ҡәҙерле. Яҙҙарын балтырған ашы бешереп, матур, күңелле йәшәй улар. Барсында ала тәбиғәтнең матурлығын, аның күркәмлеген балтырганда җыя, төрле үләннәр дә җыя. Муксын җыеп алып кайта. Кышытканда инде кузгалак, урман кузгалагы, менә шуларны алып кайтканнан соң инде монда өйдә эшкәртеп, бергәләп пешереп ашайбыз. Елына 3 мәртәбә, 4 мәртәбә ашаган чаклар да бар. Туймазы районы Туҡтағыл ауылында йыр моңо, уңғанлығы менән үрнәкле булып йәшәгән ғаилә Фазлыевтар өсөн йәшлекте һәм сәләмәтлекте мәңгелек итә торган тылсым бар. Ул да буһа яҙғыһый балтырған ашы тиҙәр улар.
Кортка балалар килеп беткән өчен балтырган ашыбызны пешерә башлайык. Менә һиңә балтырган. Әйдә тотынайык, мин нәмә эшләйм. Мин турай торам. Һин турай тор, мин нәмә эшләйм. Давай, миңа да куш бер. Сөтне кайнарга куярга кирәк. Койнарга куйдым. Бисмиллаһын әйтеп башланыңмы? Әйе. Бисмилла белән башлайык. Балалар кунакка киләбез диделәр бит әле. Булды. Бунда халаһың инде, әйме? Эх, йомшак. Йомшакларын гына, бәбәкләрен гына җигеп. Тәмле була инде бу. Бу кат яфраклары бит ашка каты була. Тәмле булып исләре килә. Исләре чыкты. Исләре чыкты. Яз көне бит 3 тапкыр ашарга кирәк балтырган ашын. Менә кысыткан аша пешереп ашайрылмадың әле без. Пешеребез Алла берсә, әле соң түгел. Башта балтырганны салабыз. Аннан бәрәңгене салабыз турап. Аннан умаш юып салабыз. Умаш пешүгә йомырканы, 4 йомырканы тугылап, әйбәт итеп тугылап, аш кайнаганда булгата әкрен генә салабыз. Тугылап куябыз. Умаш юам мин. Бу мен ашсуга оста бит инде, әйме? Әйе. Әйбәт иттереп. Тугылайым. Менә хәзер умашыбыз әзер булды. Менә шушындый зурлыкта булырга тиеш умаш. Шушай булса тәмле була, авызга югышлы була. Сөт кайнап чыккан анда. Кайнап чыкты. Кортка әйдә салайык. Салабыз, әйдә. Балалар, менә шушындый тәмле иттереп балтырган ашып пешердек. Язгы ашлар, әйдәгез шушы аш тәмле аштан рәхим итеп авыз итәйек. Әйме? Балтырган чыкты пешеп, күбек май куйдык пешеп. Килеп хәлне белегез, ризыктан авыз итегез. Ягыз балалар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сөт өсте салыгыз, сөт өсте салгач бигрәк тәмле булып китә балтырган ашы. Ягыз балалар, салып бирәм әле мин сезгә. Телне йотарлык булган бу кызлар. Ашап карагыдар инде. Зәңгелә кош, иделкеш, иске кырсак яңа аш. Аха-ха-ха, әйдәгез. Җитештек. Тәмлеме аш кызларым? Тәмле, телегезне йотмагыз, әмма. Ашагыз. Ашның исеме исегездә калдымы? Нинди аш ашайсыз сез? Балтырган аш ашайсыз, әйе. Зур файда, зур дава була икән. Халык телендә шулай йөри. Ашап пешерерсез тагы. Яз көннәрендә әтием, әниемә аш пешертә торган иде. Урманнан балтырган җыеп алып кайткач, әтием, әнием тәмле иттереп, балтырган ашлары пешереп безгә ашата торган иде. Шул минем исемдә калган. Без бәләкәй вакытта, без бәләкәй чакларда. Штаб прошаларман балтырган ашын. Әйе, балалар. Халык телендә шулай.